Шундай һорау биргәндәр. Мөселман кешеһе яшь сактан намаз кыла башларга тиеш. Ләкин мин намазга һуң гына бастым һәм яшь сакта калган намазларым өчен нимә эшләргә? Бик яхшы һорау, чөнки күп мөселманнарга кагылган мәсьәлә. Карагыз, кардәшләр, һәр бер кеше үзенең теге яшенә карап күпме намаз калдырган икән, шуны анап сыгарга тиеш. Кемдер, мәсәлән, 5 ел намазларын кылмаган, әйтәйек, ул кеше бәлигъ булган икән, әлеге вакытта уныңа 18 яшь. Мана ул аңлай бит инде. 5-4 ел намазын кылмай калган. Ана шул намазларын тултырыр өчен ул теге я был нәфил намазларны күбрәк кылырга тиеш. Нәфил намазларның төрләре күп. Ана шул, мәсәлән, духа намазын, түнгі тәһәҗҗүдте яки Рамазан айында тәрәвихтәрде, мәсҗидте сәламләү, тәхият намазы дип атала. Ана шундый намазларны ул күбрәк кылырга тиеш. Һәм күңелендә мана кәрәкле рәкъгатьләрне үтәп сыктым дигән тойгы килһә, шундый һанап сыгарып, шунса рәкъгат намаз кылганымдыр дигән уй килһә, күңеленә ятһа, димәк ул калган намазларын кылып беткән. Бында теге намазларның тәртибе лә кәрәкмәй. Әйтәйек, мин иртәнге намазны шунан өйләне, шунан икендене кыласакмын дип уйлау кәрәкмәй. Ул шарт түгел. Кайһы бер галимдар шарт дип әйтәләр. Кыскаһы, күбрәк намаз кылырга, кардәшләр. Ана шул әйтеп үткән нәфил намазлардан күбрәк, бигрәк тәһәҗҗүдтәр Рамазан айында, иншалла, Мәккәгә, Мәдинәгә барһагыз, унда намазларның фазиләте бөек. Шунда күбрәк намаз кылырга тырышыгыз.